Чираттагы матур кытлау сәламен без Иске Кулатка районының Карамалы авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 64 яшьлек матур туган көнен якташыбыз Забиров Рифат Абдуллы каршылый. Аны әлеге гомер тантанасы белән ихластан тормыш иптәше Гөлширә Сабировна, Талияти шәһәреннән улы Рамил, кызлары Галия, Гөлия, оныклары Элнар һәм Азат котлыйлар. Нәкъ 41 ел элек матур гаилә корып, яраткан тормыш иптәшем гаилә башлыгы вазифасын үз өстенә алды. Һәм ир атка тиешле булган 3 төп вазифасын да үтәп, агач утыртты, өй салды, яраткан балаларын да бу дөньяга китерде. Хәзер инде балалары да анардан үрнәк алып, матур гаиләләре белән яшәп киләләр. Бабайны бәхетле итеп оныклар белән киттеләр. Кадерле тормыш иптәшем, бердән-берем. Йөрәгемнән ташып чыккан хисләр таң җилләре аша сиңа котлау булып бары бирешсен. Син, булдыклы ир, балаларыбыз өчен кайгыртучы әти, барлык туганнарың, дусларың өчен төпле киңәшче дә. Синең белән генә хәтта кара көндә бөтен кайгыларым югала. Синең белән генә үрмәгелдәй бергә яшәү рәхәт якты дөньяда. Кадерләп кенә яшим мин иремне, җаным диеп кенә йөртәмен. Тормышымда терәк булган өчен көндә аңа рәхмәт әйтәмен. Тиргәсә дә мине ачуланмыйм. Тирги икән, димәк шулай кирәк. Ул тирги дә 5 минутта үтми кычып ала бит ул мине тизрәк. Бары рәхмәт кенә әйтәм аңа. Ул бит минем иң якын кешем. Тормышымда иң кадерле бүләк, ана бәхтен бүләк итүчем. Безнең өебезне ямьле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кешебез, сөекле әткәебез, бабакаебызның бүген туган көне. Хөрмәтле әтиебез, без сине ихлас йөрәктән котлыйбыз. Син безнең өчен гомер буе иң якты үрнәгебез булып тордың. Синең куллардан да уңганрак, синең йөрәгеңнән дә киңрәк, изге йөрәк юктыр дөньяда. Яшә әтиебез, бер дә картайма әле. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Без бәхетле әткәй син булганга, балам диеп өзелеп торганга, рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа. Бүген тагын бер ел тулганда. Кадерле Рифат Абдуллович, якыннарыгызның бар җылы теләкләре тормышка ашсын. Бәхетле булып, матур гомер кичерегез. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Yazmışыбыз бүләге синәти, өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти.
Rəhmətə Öyümüzün üzəgi sinəti Qoyləbizin yürəgi sinəti Barımızın dirəgi sinəti Yazmışыбыз бүләге sinəti Öyümüzün üzəgi sinəti Qoyləbizin yürəgi sinəti Barımızın dirəgi sinəti Yazmışыбыз бүләге sinəti Barımızın dirəgi sinəti Yazmışыбыз